Куп чыгара бит. Народу много десемники. Хуҗа Насретдин мәзәкләре ашагына таныш булган ишекне хәзер хәтта Бигеш авылында да күрергә мөмкин. Әниле кызлы Кәлимуллиннар хуҗалыгында алар икәү. Җылы хайваннарын исә Мәхсүмә һәм Кифая апаларга танышлары алып кайткан. Ишекләрне китерәбез без сезгә диләр. Аннар әзрәк торгач сөйләшкән китерәбез хәзер ишекләрне диләр. Китерделәр. Берне генә китерик дигәне икәү икәү бездә ди. Bir özü gene di, kalsa sizde de kışkırır di bizde dedi. Lütçikisinde getirdik dediler. Хуҗалары малларга яратып мальчишка, малайлар дип эндәшә. Яратмаслыкта түгел бит, акыллы һәм тыныч хайваннар. Без барында ишәккә генә хас булган авазны ишетеп булмады. Хайваннар берсен-берсе югалткач кына иа дип эзли башлыйлар икән. Ашауга да сайланып тормыйлар, баллы ризыкларны яратып ашыйлар. Ә менә суга исләре китми ди хуҗасы. Алар калганлыгын ашыйлар. Сыерлардан калган ашан ризык белән җыеп, аяк астын чистартып, ашап йөриләр. Ишәкләрне күпләр сәерсенеп, ни өчен асырыйсыз дип аптыраталар икән. Шәһәрдән кайтучы оныкларга уенчы урынын алалар. Балалар белән дә дуслашып беткәннәр инде. Йөк ташу хезмәтен башкарырга җайлашкан хайваннарны биредә аның өчен файдаланмыйлар. Авыл балаларының күңелен күреп, урам буйлап утыртып йөртәләр. Җәйгә таба махсус арба ясап, эшкә дә җигәргә уйлыйлар. Сено возить лаверса и этот самый навоз возить, все делать. Потихоньку будем привыкать. Они трудолюбивые, они выносливые, они возят хорошо. Я же говорю. Но они любят людей, они ручные же. Кәлимуллиннар хуҗалыгында тагын 2 сыер, бузаулар бар. Җәй көз күпләп күркәләр, тавык, чебеш асрыйлар. Ишекләргә кадәр берничә атлары да булган. Менә шулай матур һәм күңелле яшиләр авыл җирендә. Адилә Борһанова, Дин Сипатов, Зей хәбәрләре.